Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген үзегезне инде күпләр ишетә, күрә белгән, сәхнәләрдә һәр чак диярлек йөгереп, сикереп кенә йөргән һәм табигатьтән килгән бер төрле ихласлыгы ярдәмендә янәшәдәгеләргә шатлык өләшергә сәләтле талантлы кеше. Оригиналь жанр остасы Татарстанның атказанган артисты Шамил Галиев белән якыннан танышып, аралашу көтә. Сүзебез нибары метрда 32 сантиметрдан торган кыска гына тәбәнәк буйлы егетнең берсеннән-берсе биек үрләрне яулавы, тормышта очраган кыенлыкларда буталып, югалып калмавы һәм героебызның аңа гына хас үзенчәлекле юллар ысулларын табып, төпле адымнар ясап, алга атлавы хакында булачак. Буңа өстәп булсын кызык диеп, тапшыру героена минем тарафтан бирелгән бар сорау бүген күбесе аның исемен әйдәп баручы шага башланырга тиеш дигән уй фикердән чыгып эш итәргә булдык. Әнә шундыйрак шаян таләп куеп үзебез шартлы кагыйдәләрендә күңелләребезгә иңдердек. Ниләр килеп чыкканын моңардан бергәләшеп күзәтәчәкбез. Тамашачым. Хәзергә Шамилдән шалом. Сәлам ягъни үзегезгә. Игътибарыгызга героебыз репертуарындагы Яһуд халык биюе. Героебыз белән бәйле историк хатирәләрне яңартканда без бүген үзебезгә ярдәмгә төрле фотоларны саклаучы альбомнарны, бар булган тарихи мәгълүматны бергә җыйган йорт фатирдагы компьютерны һәм әлеге фото-видео материалларны җанландырырга мөмкинлек тудырган якындагы экранны да алабыз. Кызыклы героебыз белән матур мәгънәле, тирән эчтәлекле, урыны белән шаянлык һәм шуклык тулы телевизион хикаяне рәхәтләнеп карагыз, дуслар. Кышның салкын бер көнендә дөньяга туа сабый. Бу балага барсы да сыкланып кына карый. Татар янтык авылында бөтен халык шатлана, әти-әни Шамил диеп исем куша балага. Саф һавага чыгып, тукталышлар ясасак героебыз узган тормыш юлларында алдагысы һичшиксез нурлы шәһәр, башкалабыз Казан булачак. Һәм биредәге беренчесе кайчандыр яшүсмер Шамил аяк баскан уку йорты. Урта профессиональ белем бирүче 41-нче көллият әлбәттә. Ул шәһәребезнең Энгельс урамындагы йортта урнашкан һәм Шамил Галиевка заманында сәгатьләр ремонтлаучы оста. Соңрак остаз булырга да мөмкинлек тудыра. Героебыз үзлеткән кайсы гына хәрәкәт итү чарасын алма, утырып җигеп яки инде газга басып, пыры туздырып барма, күңелгә якын тукталышлары аның шул үзгәрешсез. Әңгәмә барышында күп тапкырлар сагынып, искә төшергәннәр булачак. Киләсе сәне яңа гына без игътибарыгызны юнәлткән сәгатьләр белән бәйле һөнәрне инде эшкә җигеп, кыска буйлы егетне озын аяклы шибәркәйләр тирәсенә озата калган бина дип сүз тотыйммы? Каршы алган бина дип сөйләсәм дөресрәк булыр микән? Кыскасы, дуслар, казанлылар хәтерлиләр булса кирәк. Тимер юл вокзалы янәшәсендәге данлыклы Лик модалар театрын. Заманында әлеге театр Шамил эшләгән сәгатьләр ремонтлау буенча хезмәт күрсәтү өстәханәсе белән бер үк бинада урнашкан иде. Әлеге күршелек әллә инде героебызның бүгенге репертуарына да йогынтысын ясаган әнә. Ялгышмый махры. Күрегез. Матур биюләр күреп, бүген шарт итеп алган кагыйдәне онытып җибәрә күрмәк тамашачы. Ша белән бәйлесен бию. Кыскасы, Шамил шаярайыш кына, шатлана бу тормышта һәм үзе кебек нәни генә шарлар белән дә сәхнәләрдә еш кына, шыма гына эш итә ул.
менә шулайрак. Үзе генә түгел, фокусник егет белән бергәләп. Талантлы кеше, талантлы инде. Һәр эштә. Хоп. Геройыбызга язмышында насип булган, асфальтларда җайлап кына салган, тигезен дә үз эченә алган, урыны белән таулардай урап узарлык серпантиндай бормалы да булган, тормыштагы юллар буйлап аның мавыктыргыч сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм калдырып урамнарны геройыбызның күңеленә ятышлы иҗат белән бәйле башкалабыздагы башка урыннарны да бүгенгә без кабаттан ул яшәгән фатирга узабыз. Шаир имәләндә бүген безнең алда алайса дуслар хәлләр булайрак торачак. Андыйлары яңгырлардай шаулап явачак бүген биредә. Таң калдырып. Тамашачыларны да, геройыбызны да. Тик бу хакта бераздан булыр төпле сүзебез. Хәзергә артист геройның киемнәренә төштек үзебез. Шамилнең гардеробында төрледән төрле кием салымыннан кала, шапка, шляпа, кәләпүш, түбәтәй, цилиндр, самбрера һәм күп санлы башка баш киемнәре дә бихисап. Араларында Кыш бабайның нәни ярдәмчеләре кия торганнары да, милләт вәкилләре икәнлеген ассызлыклап торганнары да, тамашачыларны таң калдырып, сәхнәдәге образны баштан аяк үзгәртергә мөмкинлек тудырганнары да бар. Карале, менә бусы нәрсәме? Кара шул Казаклыгын әйбер бу. Сами конкретно селектордың әймем. Иң зурысы, кстати, менә бу шляпалардан, бу бит самбрер дип атала. Бу беләсезме? Мин 96 елда булдым Южный Америкада. Перу, Боливия, Мексика якларында булдым. Шул вакытта мин кайттым да аларның кызык шундый теге булган гитарда уйнаган Жипсикинскийларын карап, аларның ничек биегәннәрен күрдем дә. И Россиягә кайткач, һәм Татарстанга кайткач, шушы биюне ясарга булдым. Бардым тегүчегә, ул миңа тегеп бирде дә. Мен шушы самбрераны алып, мексиканский танец жасадым. Так, Шамилнең шарфларга булган мөнәсәбәтен беләсез иде. Муенга урап йөргән яратасың үзләренә? Дөресен әйткәндә, ул инде ул шарф бик зәвыклы, бик матур. Мин үзем бик табып йөргән яратмыйм, аның табырга вакыты да юк. Теге шабабысын китәсең, ул тирләтер дөресен әйткәндә. Инде ниндидер мәҗлескә нигә барганда, менә шундый матур гына летний вариантлар көзге вакытта плащ белән или берәр инде зур костюм агында киеп, фатирып чорнап куярга яратам. Әнә шулай кеше муенындагыларын ошатса да, үзе безнең герой шарфларга хайран битараф каравы хакында сүз тотты. Һәм кайчандыр муенына безнең буыннан булган күпләребез сыман горурланып, кызыл галстук тагып йөргәнен искә алды. Биби тантаналы гимнарны кили-кили. Ихтибар экраннарга һәм андагы барабаннарга. Пионерский лагерь, юный барабанщик, тут как... Безнең геройында күп еллар Казан һәм Мәскәүдә иҗат итүче театраль студиялар, иҗади коллективлар, клип һәм кино төшерүчеләр, җырлап биеп сәхнә тотучылар белән тыгыз элемтәдә тора. Һәм беләсезме нәрсә, дуслар? Беренче карашка уңайсызлык тудырган кыска буе аның иҗаттагы һәр эшендә диярлек өстенлек бирә үзенә. Күрегез, бу сүзкәйне әйткәннәремне исбатлап, күп тапкырлар, кабатлар гына хөрмәт бүген. Әмәгә бездә дә әзрәк оптимизация кыскартуларын ултыра, рәп кыскартып. Экономия димә, киемдә бәләкәй кирәк. Сифат дигән шуй. Сет тотмай! Шамил Вильданович, хәзер 2 секунд. Карагыз әле, кызлар, әллә бу депутатның пробнигы гына микән? Тота! Өйрәтмә! О, тота! Менә калган яртысы да килеп җитте. Менә хәзер күренә. Кызлар, вак балык суны яхшы булгата. Җыр, тиккенә торгыз инде. Шамил Вильданович, онлайн аша камерага сөйлибез. Эшлибез, анысы фигня! Гафу итегез, мин фигня түгел, фиргәнә.
Dünya күләмендә танытқаны геройыбызны Голливудта 2007 елда кинога төшерелгән һәм бар җир шарының зур экраннарында күрсәтелгән Фред Клаус, брат Санты, Сантаның туаны хакындагы фильмда катнашу иде. Әлеге кинокартинада Шамил Галиев Винс Вон, Кевин Спейси кебек данлыклы йолдызлар белән бергәләп эшли. Һәм менә дигән итеп, үзенә насыйп булган ролен дә башкара. Язмыш кышу буенча күп илләрне гизгән, авылдан Казанга килгәндә русчасында да авырдан гына сөйләшкән егет, бүген инде рәхәтләнеп, гөрләтеп инглизчә дә аралаша, телләрнең башкаларында да сайраша. Кирәк икән. Excuse me, Шамил, мистер Шамил. Гафу итче Шамил әфәнде диюм. Борчып йөргәнегез өчен үзегезне син бит инглизчә дә яхшы сөйләшәсең дип әйтәләр. Әйдәле таң калдыр әле яңа гасыр телевидениесе тамашачысы. Инглизчә сөйлә. Беренчедән, уже күп сөйләшмәгән. Тел байлыгы каян барлыкка килә. Әгәр дә син күп сөйләшсәң, английс кенә. Минем инде әзрәк онытылган бер 10 ел бит минем кайтканга. Аның простой сүзләре. Hello, исәммесез, әйме? Excuse me, извините. My name is Шамил. Вот шундый исемнәр инде ул гомердә дә онытылмый, инде ул. Әйне теге литератураны кыра калсаң, аны әзрәк кенә өйрәнергә кирәк. Әни генә, миңа нәни генә утырсаң, берәр сәгать, мин аларның барысын да искә төшерәм. Хәзер онытылган. Башка телләр беләсезме инде? Ну, je t'aime. Это по-французски. Потом итальянский. Ай, bellissimo, es my spaghetti. Әйе, әнә шундый киң кырлы да, җир шарының хайран күп җирен күреп урабызган безнең герой. Һәм үзе хакында ул Мин Дюсалей сыркында чыгыш ясаган. Голливудта кинога төшкән һәм Казаныбызның Азия бистәсендә гамәл итүче кечкенә артист дип зур гырурлык белән сүз тотырга ярата. Еш кына. Кстати, инде күптәннән лаеклы ялда пенсиядә безнең герой. Белмәсәгез белегез, тамашачы дуслар. Закондагы кануннар нигезендә аның кебекләр кая гына хезмәт куймасын, нинди генә эшләр башкармасыннар, 45 яшы тулу белән пенсияга китәргә хокуклылар. Моның өчен нибары бер таләп үтәлергә тиеш. 20 ел хезмәт стажы булу зарури. 1 метрда 40 сантиметрдан түбәнрәк Ходай биргән буеңнан кала дию. Талантлы героебыз фатирындагы кызыклы әңгәмәне дәвам итәбез. Аның сөйгәне бердән-бере гаиләнең хуҗабикәсе белән бергәләп инде хәзер. Таныш булыгыз, хуҗабикәнең үзе белән сез дә тамашачы. Ул да буйга озын түгел, нибары метрда 52 сантиметр икән. Шамил махсус сайлаган ахры. Үзе гүзәл, үзе ягымлы һәм моңа өстәпәле булган да Гөлнара ханым Балтач кызы. Тапшыруыбызның төп герое белән бергәләшеп, тату матур гаилә буларак алар Казанда инде 14 ел гомер кичерәләр. Нәкъ менә без кунакка килгән фатирда, кстати. Шамилне шатландырган әйберләр ниләр бу гаиләдә? Әйтегез. Беләсеңме, мине сез шатландыра? Менә миңа хәзер 56 яшь, мин бүген көндә бик көчле мине чакырып торалар, востребован. Гөлнара үздә бер ике сүз генә әйтергә мөмкин. Нәрсә шатландыра Шамилне һәм үзегезне бу гаиләдә? Бу көндә иң беренче шатлык инде исән-сау бит матур итеп булган бер кичереп яшәп ятабыз инде. Аннарсы яхшы шундый иргә таптылар, ул бик шатлану, ни хатын кызны бәхете һәм шатлану бик зур. Менә ул тормышны пара, ул как говорится, трек, бик зур трек. Романтик сорау биргән үзегезгә. Шамил, шампан шәрәпләре, алар кырыгында бокаллар, янган шәмнәр торган өстәлләрне еш күрергә буламы сезнең гаиләдә? Еш була. Дөресен әйткәндә, мин һәр елны үземнең туган көн үткәргә җыенам, тормыш иптәшемнекендә. Дөресен әйткәндә, ул беләсеңме, ул шәрәптән генә тормый. Менә любой вакытта кушлар керә, туганнар килә. Тиз генә шәмнәрендә кабызып куябыз. Шундый романтик нотага күчерәсем килә. Шамилнең шалашта булганы бармы? Гөлнара белән бергәләп. Унганы бармы дигән. Кызык әйтте. Гомумән сез табигатьтә яшь буласызмы? Табигатьтә яшьте булам, потому что мин авылда үй торып, шундый матур өйдә торып, шалашта яшәп булмый бит инде. Өйдә торып яшәсәң. Шалаш дигәннән яшь вакытта булды инде ул теге студент вакытларда теге. Булай инде без шалаш бакчага чыгасың. Анда
Чәчәкләргә, кура җиләкләренә, карлыганнарга, чияләргә күмеләсең, менә сиңа ул шалаш булып күренә. Шамил нинди шанс мөмкинлекләрдән куллана алмаган икән бу тормышта? Ничек уйлыйсыз? Ходай биргән шанслардан мин бөтенесе дә Аллаһ Тәгалә кушу буенча бөтен әйберем шансым минем эшеңгә ашты. Минем булмаган әйберем юк. Мин һәр вакытта уйлыйм, миңа төшемә керә, мин аны менә мин гомерем буе биргә омтылдым. 34 ел була 10 октябрьдә. Мин әле бүген көндә биеп йөрим. Икенчедән Дусалига киттем. Тагын мәктәп читегә берәр һөнәр бирсәң дип әйткән, мин Дусалида акробатика эшләп кайттым. Ул булды. Бүген көндә мәктәп миңа шулай эш бир. Ниндидер төрле биюләр менә, күкле эльфларым бар минем, әйме. Хәзер жаңадан тагын ниндидер матур костюмнар тектерәм. Мин аны уйлыйм, мин барлыкка килә, мин барышчыным ша, ирешә. Шуңа күрә һәрбер нәрсәне Аллаһ Тәгаләдән сорау кирәк. Мин бик каты өйләнәсем килде. Худайдан сорадым, Аллаһ Тәгаләдән сорадым. Худай әйтер акча мин Аллаһ Тәгаләдән сорадым. Менә дигән әйбәт акыллы, мудрый хатын бирде. Шарым-дарымга, бушка килгәнгә диюм, нинди мөнәсәбәттә Галиев бар фикерендә. Гомумән мондый очраклар, мөмкинлекләр еш булган инде сездә. Бушлай дигән мәгънәдә инде. Шарым-дарым килә. Беләсеңме, менә Аллаһ Тәгалә, әгәр дә шарым-дарым килгән әйберләр, алар бөтенсе куяда юкка чыга, югала, или нәрсәдер. Миңа бөтен әйберне Аллаһ Тәгалә шундый тәгә мөнәсәбәт килә ул миңа ничектер. Мин бөтен әйберне шушы үземнең кулым белән, үземнең аягым белән эшләп алам. Бәхетлеме син дигән безнең сорауга счастливые часов не наблюдают. Ә мин үз бәхетемне югалтып, шүт калмадым шул сагат төзәтүчеләр рәтендә. Мастерской остаханәсендә, дип башлады ул җавабын. Һәм әле ярый вакытында кирәк акылы аңама килгән. Яхшы кешеләр очрап үземә, сәнгатькә тотканнар үземне дия тамамлады да ул сүзен. Башкарган һәр эше диярлек бишлегә булса Шамилнең, тормыш иткәндә үзен еш кына кызык, матур эшнеләр зата барган. Минем өчен иң кадерле эш кешем бар дөньяда. Минем әни, минем сеңел һәм сөеклем Гөлнара. Моңа өстәп гаиләдә аның 3 туганы, 2 абыйсы һәм сеңлесе була. Абыйсы үлгәч тә кызганыч аның 3 баласы кала Шамилнең җилкәсендә. Аның карамагында дию. Аңлашыла ки, җиңел булмаган йөк булып. Аларны аякка бастыруда, зур тормыш юлына озатуда да безнең олы йөрәкле геройның өлеше хайран сизелерлек. Ул кайчандыр белем алган уку йорты Казандагы 41 номерлы көллият училищедагы группада да 9 егет янәшәсендә 3 кыз укыганлыгында ачыкладык без. Сөйгәне Гөлнара белән бәйле үз эшлесе дә бар Шамилнең. Танышканнан соң нәкъ менә 3 ай узуга никахын да укыталар, туйларын да уздыралар. Аптырарсың дуслар. Шамил Галиевның данлыклы Дюсалей циркында эшләү, әлеге көчлеләр, өлгерләр һәм тапкырлар дөньясындагы ныклап хезмәттәшлек итүче да кызык 3 елны тәшкил итә. 2011-2014 елларны үз эшенә ала, әлеге талантлы кечкенә кешенең чын мәгънәсендә сикереп биектәргә менгән бу чаклары. Алай гына да түгел. Әлеге циркта эшләүчеләр арасында ул мәлдә опять-таки әлегедә баягы эшлемендә 3 казанлы булалар икән алар. Һәм Шамил араларында бердән-бер татар егете. Шамил шампанзе кебек Казан зоопаркындагы кылана-кыланчыклана аласыңмы? Син бит циркларда еш булган, зур эшләр кылган кеше. Конечно, булдыралам. Ул бит инде обезьян, абысын Африкадагы обезьяна сикерде алды. Шамил табигатьтә шакал дигәне дә бар җанварлар арасында. Кстати, кешеләр арасында тоже тормышта да очратканың булдымы андыйларны? Конечно, бүген көндә бит инде ул төрле халык бар, төрле милләт бар, төрле ни кеше, начар кешеләр. Авырлы, бик авырлы кешеләр дә бар. Шуңа күрә аларга әйтәсе килә. Һәр вакытта мин аларга көлке һәм матур юмористик итеп аңлатып җибәрә торган идем. Ни өчен? Әгәр дә кеше аңламый икән, аның белән бит инде лучше конфликтка кермәскә. Лучше матур әйтеп нәрсәдер. Акыллы кеше әйтеп торам мин, акыллы кеше бара кирәк. Или башыңны итеп китәсең, или юмор белән әйтәсең, әгәр дә аңламый икән, просто тутта, борыл да китеп бар гына.
Так, шампанза хакында сорадык, шакал турында белдек, инде сакал-мыек хакында гына сорыйсы калды. Ничә яшеңдә сакал-мыек чыкты үзеңә һәм кайчанрак беренче тапкыр кызларны узат? Хәзер әйтәм, сакал мыек инде ул миңа чыкты 18-19 яшьләрдә, ул теге зур итеп чыга башлады инде ул. Әкренә башладым где-то 20-21-дә. Кызлар узаттым дигәннән, менә 9-10 класста уже мәхәббәт кергән иде. Инде ул беренче мәхәббәтен онытылмыйдылар бит. Инде ул ни? Ничек дип әйтәсе килә. Качасың мәсәрне Гөлнар ашытмаганда кем иде ул беренче мәхәббәт? Юк, ул аны белә. Мин әйттем, һәрбер кешенең үз беренче мәхәббәте була бит инде. Мәктәптә кемнеке булмый. Мәктәп бит инде ул. Ул миннән 1 яшь кече иде. Ул кыз, аңа күрә мин бик гашык булган идем аңа. Героебезнең хәләл җәфете Гөлнара ханым белән дә айрым гына стерләшеп алырга таптык без җаен. Гадәттәгечә еш кына аптырашта калдырып, һич көтелмәгән сорауларны юллап үзенә. Җитди сораудан башлыйм әле үзегезгә. Шамилнең гаиләдә шартлар куя, үз кагыйдәләрен урнаштыра, үз сүзлеген күрсәтә торган гадәтләр юкмы? Әллә сезләрдә барда җиңел җайлы гына барамы? Шамилнең характеры бар инде, оның характеры бар кеше. Но безнең гаиләгә ул бик яхшы тәэсир итә. Бөтенесе безнең теге тормышыбыз җайлы, уңайлы бара. Җиңел сорау бирмәре үзегезгә. Шамил шарлотка яратамы? Әллә инде башка ризыкларга өстенлек бирәме? Нинди иң яраткан ризыгы? Шамил ул шарлотка да ярата, пешергән әйберне барсын да ярата. Иң мөһиме, иң яраткан аның бәлеш. O күбрәк инде итле ризык бар ярата ул. Камыр итле ризык бар. Вак бәлешне яратамы? Кечкенә буйлы кеше буларак әллә инде олысына өстенлек бирәме? Зурысына зур бәлешкә? Әйе, зур бәлешне ярата. Героебыз үзе сөйләгәннәрдән аңлашылганча буйга үсмәвен гаиләдә аның кайчандыр куркып калганлыгы белән бәйлиләр. Әмма Шамил үзе моның белән килешеп бетми. Әнә дөньяда курку кичергәннәр никадәр. Берсе дә үсми калмаган. Кайберләре хәтта великандай буялганнар. Хаваларга таба ди ул уенын чынын берләштереп. Һәм ул вакытта нәрсә булганын хәзер бер Алла гына белә инде дигән нәтиҗәсендә ясап куя. Кечкенә булса да, эше тулы төшкенә талантлы героебыз. Сөйләшү әңгәмәне без үз иткән сезнең дә тамашачым инде күңелләрегезгә хуш килгән близ опрос. Ягъни кыска сорауга кызу җавап уены белән тәмамлыйбыз. Шамилнең үзенә юллап сорауларның шага башланганнарын буйлысы. Шамил шахмат яки шашканы уйныймы? Уйный. Кайсысына өстенлек бирәсең? Шашкыны. Шашкыны бик яратам. Һәр вакытта беренче, икенче урыннар алган кеше. Ну, иштә була. Шабутноймы син? Русчалатып әйткәндә. Әллә хайран тыйнак, түзем кеше дип саныйсың үзеңне? Брат бик шабутный булмасам, шушы яшькә җитеп биеп җырып булмасын. Шамилнең туган авылында Шайхуллалар яки Шайдуллалар бар. Бәлки Шәкүр бабай, Шәйхәттәр абзыйлар яшидер анда, гомумән нинди кызык таң калырлык исем ияләре бар сезнең якларда, Шамил? Дөресен әйткәндә, хәзерге вакытта теге кызык исемнәрдән, современнардан юк. Ну, безнең күшедә, безнең туган әле ул Кәримулла абый безнең инде бабай ягыннан. Ну, Шәмшиҗан абый бар иде. Ул инде 80-нче елда үлеп китте. 80 яшын ничен тутырып. Шундый бер исем бар иде, Шәмшиҗамал, Әсмәбикә, Кәримулла. Шундыйрак исемнәр инде. Һәм шага башланган иң җиңел сорау бүгенгә. Шамил әфәнде, әйт әле. Синең туган авылыңда Шамилләр күпме бүгенге көндә? Бик күп, 9 кеше. Аның берсе мин, калганнары авылда янтыкта. Инде кайсылары мәрхүм да кешеләр. Иң улысы 40-нче елга, 41 елга диләр. Иң кешесе Шамил, анысы саламат булында дип торабыз инде, ул 69 елга. Вот. Иң кичкенәсе мин буйга, мин инде получается 8-нче булып торам. Әйе, Шамилләр күп алар дөньяда. Әмма берсе дә безнең бүгенге геройга ошый алмас. Төс кыяфәте белән генә түгел. Аңа гына насыйп ителгән яулаган үрләре, ирешкән уңышлары буенча да. Кыска буйлы талантлы татар улы узган. Инде хайран озын булган чакрым километрларга, көн һәм елларга салып үчәсәң диюм, маҗаралы сәяхәтне бергәләшеп кызыклы телевизион хикәяне укуны тамамлау өчен дә инде вакыты җиткән икән, тамашачы дусларым.
Muşasını salып çıktım, үйінде салып çıktım. Бүгінгі күнде de Allah'a şükür işlep жүрейін, bütün әйберім жеткен, болған. Аллаһ Тағала артығын көрмәсін, кішілер артығын көрмәсін. Мен бисмиллахир-рахманир-рахим деп айтасым келіп, көстедірмәсінлер генә. Талантлы геройыбызга алдағы келешек иҗатында илһамлы яшәеш. Әлеге олы йөрәкле кечкенә кешегә шәхси тормышында да яңадан-яңа бәхетле кичерешләр. Исәнлек, саулык теләп, хушлашык бүгенгә үзе белән. Иңизге теләкләрдә калып, сезнең белән дә хөрмәтле тамашачым саубуллашып торам бүгенгә. Бик тиздән һәммәгезне экраннар аша елмаеп, сәламләргә ашкынып. Хәзергә исән сау. Һәр вакыт шат күңелле булыйк. Һәм бары тик игелекле эшләр кылыйк. Шуңа омтылыйк бу тормышта.